Алдагы котлау сәламебез Кабат Бахтеевка авылына аша. Әле кичә генә үзенең 65 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле якташыбыз Кадырмятова Рәхилә Муртазовна каршылады. Махсус сезгә дип Рәхилә апа, гаилә дусларыгыз Хабибуллиннар баланыклары белән котлау хаты язганнар иде. Ләкин безнең игътибарсызлык аны үткән көнне яңгыраттырмады. Гафу үтенеп, соң булса да уң булсын дип бүген сезгә теләкләрне юллыйбыз. Әгәр юбиляршыны 65 ел инде дөньяда яши дисәләр, шуның яртысын без аның белән бергә уздык. Гаилә дуслары буларак кына да 30 ел бергә авыр чакта да, шатлыклы, бәхетле мизгелләрдә дә гел бергә булдык. Рәхилә Муртазовна ул катлаулы, җырларда җырланганча сагыш тулы моңлы гомер юлы узды. Югалтулар, адашулар үз тормыш юлында күп очратты ул. Авырлыкларны да ким күрмәде. 16 яшеннән пекарняда хезмәт итә башлады. Аннары фермада сыер сагучы булып та эшләде. Бер егылып, бер торса да аның янәшәсендә гомере буе ышанычлы тормыш иптәше Ханафи Салимҗанович булды. 2 балаларын үстереп, бәхетле әби-бабай буларак бүгенге көндә матур гомер кичерәләр. Гаилә район һәм өлкә күләмендә дә үрнәккә куярга лаеклы. Шуңа да безнең гаиләбез сезнең белән дус буларак аралашып яшәвебезгә бик шатбыз. Алда да дуслык хисләребез сүнмәсен һәм сүрелмәсен. Бергә булып, бердәм булып гомер итик. Хөрмәтле Рәхилә Муртазовна, сезне бүгенге матур бәйрәм туган көнегез белән чын күңелдән тәбрикләргә рөхсәт итегез. Киләчәк тормышыгызда меңнәрчә бәхет шатлыклар, кырыштай сәламәтлек, күптән күп уңышлар телибез. Бүгенгедәй сау, яшь, матур булып яшәгез. Котлар өчен бик күп сүзләр, иң матурын эзлибез. Ниләр бүген сиңа телик, акыллыбыз, белмибез. Байлык теләр өчен әле жүләр булырга кирәк. Янәшәңдә иң мөһиме ирең булсын ул терәк. Телик саулык, ул зур байлык, озын гомерләр телик. Бәйрәмеңә җыелышып чәчәкләр алып килик. Кәефләрен күтәренке булсын бүген, һәр көндә. Язсын Аллам олы бәхет сиңа туасы һәр көнгә. Хөрмәтле Рәхилә Муртазовна, Хабибуллиннар гаиләсе баланыклары белән матур юбилеегыз хөрмәтенә Әнвәр Нургалиев башкаруында җыр да яңгыратырга соралганнар. Кабул итеп алыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Gibi duyulsa da yaşlık ol mizgil güne başkalarga kitip barar sinsiz kan minsiz güne Gönüldegisin aytmıysin min anıp bayan belin sin mina nerse delisin min sina şunu telin Gönüldegisin aytmıysin min anıp bayan belin sin mina nerse delisin min sina şunu telin Dostlarım, min sizge bәхет телим Ямсызлык былайда күп бит матур сүз генә дәши Һәр минутның, һәр мизгеленең кадерен белеп яши Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны баян белим Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны баян белим Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим Дусларым, мин сезгә табам